Беләсез? Әйе, беләбез. Башталык дуз булылык, анағы яшыланышалык. Кемметер жырвы, кемметер уйны, дейіп әшілашалык. Артаңы дұшашалар, әнешек дуз булганар. Білесіңіз келемі? Әйе! Әйдәңіз корык!
böcekler uçmuyor. Yılama, eyde tuzlarını şokruyor. Yes, verdi armanya eltik, yana alkışlar üstelik, ırıklar gerek, ne işleyiniz? Min fleytede oynayayım, tuzlarını çakıram. Miyav, urmanını yarattı, aralık verem, uzattık, ağaçları sim, rahmet. Hazır gerek. Стабусын, мен урманы яратам. Рахмәтле дускай. Хәзер нәрсә кирәк? Су кирәк. Тик-перекуп, ситкә кушырга килдек. И-а, мин дә монда су алып килдем. Алайча тыктым, бер яшьләсә кугмалы чәчәк. Дуслар, урманнар үссен, кояш нурын сипсен, җилләр исен. Күбәякләр чәчәгә күнсен. Әйдәгез, дуслар, бөтен шәһәр авылларда йөрик. Урманнарны сакларга кирәклеген аңладык. Безнең спектакльдә уйнадылар. Василь Быкова Снежана, Чершы Ахметова Вероника, Ишек Иванова Вика, Әтәч Зиновьев Максим, Шәшәк Быкова София, Юлбасар Муртазина Азалина, Принцесса Садыкова Алия, Шәшәк Бортникова Марина, Юлбасар Минина Карина, Эд Зияддинова Ряна, Юлбасар Шамсудинова Алина, Коян Курдюмова Катя. Трубадур Мен Зинкаев Дамир.